Динде иратлар üstünrek. Çünkü onun cevaplığı var. Ol aşata, işirte, usul vakitte hatın kızlarının İslam'da hukukları irattan da kolayrak, zorrak. Ol ide oturup mesela balаны aşatam deyip irat mesela onlarga tülerge de tiyiş eğer de hatın kız sırasa mesela. Şuna göre ol irat mesela onun pişireyken şuna akşa alırga mümkün balasının üstüne ona akşa tülerge Bu podcastını hatın kurmasın indi. Сәлемлейбіз барығызны да, құрметлі интернет тау тұрушы біздің қолданушыларыбыз, интернет қолданушыларыбыз біздің индешет шығырға үлгірген подкастының туғыра қараушылары дейіп жанып қалабыз. Біздің екінші шығышыбызны әзірлерге біз пейда болдық, жиылдық, темалар көп, қонақларыбыз жетерлік. Аллаға шүкір, айдагыз қазір танышып кетек. Бүгінгі біздің студиядағы қонақларыбыз білән. Біздің бірінші қонағымыз білән таныштырам. Ол саясат білгіш Руслан Айсин. Шираттағы қонағымыз біздің Марат Салахов, Марат сценарист һәм Тотар лигасы КВН-ның жеңушісі, чемпионы боларақ. Бүгінгі студия шақырылды. Әзгіне сәйірек түйілір. Тігі шығарылышта да бар Тотар КВН біле бәйлі шәхслер бүгінде бар. Біз тігі аларына шақырабыз, чүнки әзгіне юмор үстемесәң тігі көңілсізірек оларға мүмкін. Шынды кішілеріне керек оларға керек шығыр дейіп шанабыз. Һәм енді әлбәтті Рамил Агдеев, әйді шайыр Тотар КВН лигасының яңарылған Тотар КВН лигасының жетекшісі. Һәм мен алып барушы Рүстем Кәримұлы. Бүгінгі біздің тапшыруымызда нәқшылай міне ол тема янында бик күп кенә әңгәмәләр, бик күп кенә хәтта бәхәсләр дә бар, күп төрле сүз, күп төрле фикер. Бүген нәқшылай шушы темада бездәген әзгенә сораулар биреп, нидер җавапларга тап булып, нидер җаваплар аша дөрестлек дип әйтсәм дөрес булыр, дөрескә киергә тырышабыз. Хаклык бәлки. Хаклык, хаклык тарансы дөресрәк булыр чыннан. Ислам Татарстанда ничек татар халкы ислам динен кабул иткән, ничек килгән безнең җиргә шушы дин һәм чыганаклары кайда. Руслан, әйдәгез, бәлки менә шушы темадан сезнең белән башлап карыйк. Ничек татар халкы дип әйтсәк дөресрәк буламы, я болгарлар әле вакытында ук булганмы, менә кайчан, ничек килә ислам дине Татарстанга? Ну, Татарстанга дип татар җирлегенә чөнки татар җирлеге дөресрәк. Татарстан кечерәк проект. Әгәр дә без Идел буе төбәген алсак, анда бит инде Болгар дәүләте оешкан булган 6-нчы гасырда. Инде менә 10-нчы гасырда, 922 елда Болгар дәүләте рәсми рәвештә ислам динен кабул итә. Монда Багдад халифатының киңәшчесе килә, Ибн Фадлан, аны инде күбесе белә. Записки Ибн путешествия в Волжскую Болгарию дигән чыганак, ул бик мөһим чыганак, тарихи чыганак. Шул чыганак нигезендә күп кенә мәсәлән тарихи реконструкцияларга без пайда булдык. Мәсәлән, Болгар икәннәрен, ну, мәсәлән, мин тарихчы, нем буенча, белгечлегем буенча. Шуңа күрә менә беренче курста безгә шулай өйрәтәләр. Менә аласың, мәсәлән, нидер чыганак, анда әйтелгән. Менә бу фәлән кеше кулында кылыч тота. Ул нәрсәне аңлата? Ну, син әйтәсең, ну, сугышчы булгандыр. Юк. Димәк, ул вакытта кешенең ике кулы да булган. Менә бу Ибн Фадланның чыганагын өйрәнгәндә дә шулай. Ул әйтә, менә болгарлар, алар югары цивилизацияле дип яза ул. Ул вакытта инде, ягъни 10-нчы гасырның башында Болгарда биләрдә мәчетләр булганнар, чөнки ул сәүдә шәһәре булган. Сәүдә, ягъни Каспий диңгезеннән алып төньякка. Сәяхәт кылганнар, шуңа күрә Урта Азиядан, Фарс иленнән, Персия дибез инде, хәзерге Иран иленнән күп кенә сәүдәгәрләр сәяхәт кылган, шунда тукталганнар. Шуңа күрә алар өчен бөтен инфраструктураны заманча әйткәндә булдырганнар. Мәчет тә булган анда, хәтта синагога да булган, әлбәттә чиркәүләр дә булган. Шуңа күрә
ул вакытта инде бар нәрсә әзер иде. Ну шул вакытта геополитик әйбер дә бар иде. Ни өчен? Чөнки ул вакытта көньяктан бұл безнең Болгар илебез, Хазар иле белән сугышкан, алар да төрки халык булган. Инде төньяк көнбатышта Русия ниләре белән князьлыклар белән сугышкан. Шуңа күрә аларга көчле геополитик ярдәм кирәк булган. Ягъни ниндер теге покровитель ул. Төркчәдә яхшы гына сүз бар, аркадак. Аркадак. Менә шуңа күрә Аркадаш сыман. Аркадаш инде. Арка деген сүз. Арка, арканы Спина к спине. Каплап тора. Каплап тора. Ягъни син аларга ышаныч белдереп, аркаңны бирәсең. Ул сугышчылар өчен бик мөһим әйбер. Бу сугышлар арасында шундай бер. Сугышчылар Инде Рамилгә әйтә башласа. Ну, ул вакытта бит инде безнең төрки бабаларыбыз алар бөтенсез сугышчылар булган. Ул сугышчы цивилизациялар булган. Ягъни хәрби цивилизация инде. Күчмә. Аларны ничектер менә инкар итәләр ул әйберне. Имеш, менә сугышчылар гел сугышып торганнар бер нәрсәдә. Ясамаганнар, бер нинди материаль мәдәниятне булдырмаганнар, ул дөрес түгел. Ни өчен? Чөнки ул вакытта хәрби цивилизациялар барысы да шәһәр булдырганнар, шәһәрчекләр, ягъни полюслар. Ни өчен? Менә тирә-юньдәге халыклардан дан җыю өчен. Шуның өчен алар төзегәннәр, ул башта кичкенә генә шәһәрчек булган. Шунда мәсәлән аристократлар, князьләр, бекләр, тарханнар, бекләр, аннарча яшәгәннәр. Шуңа күрә ул вакытта без көчле цивилизацияле халык идек. Ну, халык дип хәзерге вакытта халык түгел әлбәттә, ул айрым төшенчә. Менә ул вакытта 922 елда ислам рәсми рәвештә кабул ителә. Но шуны әйтергә кирәк. Ул вакытта Болгар кабиләсе генә булмаган. Анда күп кенә суварлар, мадьярлар, анда хәзерге чувашлармы? Беренҗерлар. Бу бик катлаулы мәсьәлә, чөнки чуваш ул җирдә эшләүче кеше. Җираш. Шуннан чыга чувашалар. Чуваш. Алар әйтәләр инде без суварлар, бәлки аның калдыклары да булган. Ансын чын рәвештә әйтү бик авыр, чөнки тарихта ул бәхәсле мәсьәлә. Менә ислам килгәнче безнең җирлектә, Болгар җирлегендә безнең, борынгы кешеләр, безнең борынгы потомки инде алар нәрсәгә ышанганнар? Анда язычество булганмы, теге перуннармы, нәрсә булган? Перуннар булмаган, әлбәттә, перуннар ул славяннарга хас әйбер. Бездә булган күк тәңрегә табыну, тәңре. Тәңре ул күк дигәнне аңлата, ул инде монголларда калган шаманизм форматында, бездә бераз ул сыйк форматта сакланып килгән. Тәңре нәрсә дигән ул Кытайлардан килгән. Ягъни күк һәм җирнең баласы. Кытайларда ул Пань-гу дип атала. Русча әйткәндә сын небо и земли. Ул аларда булган. Ну шул вакытта төркиләр, монголлар ул вакытта алар бик толерант булган, ягъни ул вакытта, мәсәлән, Чингисхан гаскәрендә мусульманнар да булган. Мәсәлән, аның бер оныгы Берке мусульман булган. Шул вакытта Сартак, шулай ук аның оныгы, ул Нестриан булган. Хазарлар әйтүемчә, алар Яһуд динен кабул иткәннәр. Ни өчен? Чөнки төп идея кайсына монголлар нигезләнгәннәр. Беренчесе кешене дин итми кеше буларак, хәрби кеше буларак, ират буларак, аның кодексы. Нинди тәртип буенча? Әгәр дә син, мәсәлән, мин мәңге монгол, яисә мин төрки дип кабул итәсең икән, нинди диндә булуың миңа мөһим түгел. Һәм кем бул? Шуңа күрә монголлар ул вакытта барлык һәм төркиләр инде барлык диннәрне үз иченә алганнар. Бик толерант караганнар ул вакытта. Шуңа күрә дә, мәсәлән, Русияны, ягъни борынгы Русияны яулап алганда,
Ни өчен мәсәлән рус православ чиркәве кабул иткән? Чөнки монголлар тимәгән чиркәүләргә. Алар әйткәннәр, менә 10% түләгез, 2% хәтта ялгышмасам. Без сезгә тимибез. Нәрсә эшлисез анда сезнең эшегез? Шуңа күрә монда да Булгар җирлегендә нестерианнар да булган, христианнар да булган, хазардан килгән яһүдләр да булган, мусульманнар да булган. Но рәсми дин буларак, дәүләт дин буларак 10 гасырның башында ислам кабул ителә. Но күпчелеге түгел инде, кайбер өлеше каршы чыгып субарлар. Без үзебезнең борынгы динебезгә тугры калабыз дип урманга киттеләр, субарлар. Урманга киттеләр һәм шунда калганнар. Минемчә, ул андагы угр халкы булган. Чөнки төрки халык урманга китә алмаган. Чөнки уларның стихиясе ясалгы түгел. Ул дала кешесе. Урманда яшый алмый ул. Мәсәлән, минем мәрхүм әбием, ул сөйли иде. Сугыш вакытында менә кеше ачтан үлә иде бит монда. Без ди не ашамадык, гымба ашамадык. Мин эшләп, ну белмим, юк ди, бездә гына сыналган. Төркиләрдә калган ул. Гына гымба ашамау, урманга бармау. Кеше ачтан үлгән, но гымба ашамаган. Теге заманча прорывтан куркып киткәннәр, менә хәзер чипирование. Ул ни белән бәйле булган? Ул вакыттагы фин-угр халкы, мәсәлән, удмуртлар, марилар. Марилар алар бит финнар белән алар теге ничегрәк теге бер туган шикелле халык. Бер туган халык. Аларны бит инде без теге шул тел ниннән чыгып берләштерәбез, тел группасы. Аларны чын рәвештә мәдәнияте һәм тормыш рәвеше берләштергән. Алар урманда яшәгәннәр, гымба ашаганнар, цивилизацион яктан бик түбән булганнар безнекеләрдән. Мәсәлән, Арча князьләре, моннан ерак түгел. Алар ул халыкны, удмурт һәм марины кыл итеп тотканнар. Шуңа күрә аларның яшәү рәвеше төркиләргә, татарларга бик сәер күренгән. Ул дәрәҗәгә төшмәскә дигән ни калган. Һич тә ул халыкны мин нитмим, дәрәҗәсен төшермим. Улары тик тарихи фактлар. Ул тарихи факт, ул чыганакларда бар. Удмуртлар, мәсәлән, ханга шикаят язалар, менә фәлән князь килде, бәк килде дә, безнең анда 50 хатыныбызны алып китте. Язалар булар, шикаят, жалобы язалар. Китермәде, кире китермәде. Шундай нәрсә дә бар иде. Менә, мәсәлән, менә шул елны, шул вакытны ислам килде бит инде бу җирләргә, кайдыр христианство килде. Менә ул вакытта менә шул ышанулар, религиялар, алар бит прорыв сыман булган. Менә хәзерге интернет сыман, менә интернет бәреп китте бер вакытна. Юл, дөресрәк әйткәндә, юл. Нидер сорауларга җавап табырга юл. Һәм инде менә ул бит инде, теге бизнес тел белән сөйләшсәң, ислам ул теге христианство лидеры рынка дияргә була, әйме? Менә Коръәндә язылган бит һәрбер халыкка, мин хәзер укып китәм аны мин. Дөрес булсын. Әзерләнде бәя. Төгәл булсын. Русча инде. Ведь есть у всякого народа водитель правого пути, что им назначено от Аллаха. То есть менә һәрбер халыкка Аллаһ Тәгалә үзенең водителен, үзенең пророгын бирә, ди. Коръәндә язылган. Менә безнең безгә килде Гарәбстаннан ислам. Менә безнең вакыт җитмәдеме, үзебезнең пророкны көтеп ничектер, или без аны ничектер сизмәдек ул кешене. Беләсез, анда Коръәндә әйтелгән 126 мең пәйгамбәр җибәрелгән. Пәйгамбәр һәм Рәсул һәм Наби дигән алар аерыла. Рәсул инде ул җибәрелгән, ягъни посланник. Наби ул кеше кайсысы, әгәр дә без тугры юлдан тайпылдык икән, ул бераз безне тугры юлга кире кайтара. Праведник. Ул Наби булган шул вакытта, аның ни булган? Сакраль дәрәҗәсе булган. Безгә дә килгән әлбәттә, но без аны онытканбыз. Чөнки Коръәндә әйтелә, пәйгамбәребезгә Аллаһ Тәгалә инде
сиңа кадәр халыклар һәм цивилизациялар зур булганнар, ыры булганнар. Но син алар турында хәзерге вакытта бер тавыш ишетәсеңме? Юк ди, ишетмисең. Ну, мәсәлән, атлантидлар, ыры, көчле цивилизация булган. Алар турында нәрсәдер ишетәбез. Калган әйбер юк. Шуңа күрә, инде ислам концепциясына килгәндә, ислам нәрсә ди? Менә бу пәйгамбәрләр, алар кечкенә ташлар кебек. Пәйгамбәрбез үзе әйтте, мин соңгы таш, менә бу зур йортның, Бәйтулланың, Аллаһ Тәгаләнең йортының соңгы ташы. Все. Ул соңгы таш куелды, и бу Бәйтулла, Аллаһ йорты концепциясы төзелеп бетте. Ул камил, ягъни универсаль, Ул Мөхәммәд. Мөхәммәд алейһиссалам. Все, ул төзек. Все. Башка аннан тыш пәйгамбәр булмаячак, русча әйткәндә ул печать пророков. Все. Шуңа күрә аның ниләре булмаган, уллары булмаган, ике улы булган, алар үлгәннәр. Ни өчен? Чөнки анардан ират линиясе үзелергә тиеш иде. Ул үзелде дә. Без беләбез, мәсәлән, Ибраһим алейһиссалам, Авраам инде. Аның ике малай булган, Исмаил һәм Исхак. Исмаилдан киткәннәр гарәпләр, Исхактан киткәннәр яһүдләр. Ике тыкым. Ягъни бөтен пәйгамбәрләр Адам алейһиссаламнан алып, алар бөтенесе туган. Алар бөтенесе Адам алейһиссалам тыкымыннан чыкканнар. 126 мең. Шуларның 6-сы биек рәсүлләр дип атала. Адам алейһиссалам, Нух алейһиссалам, Ибраһим, Муса, Иса һәм Мөхәммәд алейһиссалам. Булары 6. Һәм алар килгән мәлдә дөньяда ниндидер зур үзгәрешләр барлыкка килә. Аны, мәсәлән, биек алман фәлсәфәсече, тарихчы Карл Ясперс осевой вакыт дип атаган, осевой время. Ул әйтә, мәсәлән, бер вакыт эчендә дөньяның төрле почмакларында бер үк вакыйгалар уза. Мәсәлән, безнең эрага 6-нчы гасырда Борынгы Грециядә фәлсәфә туа, Сократ, Пифагор, Орфиклар, шул ук вакытта Лао Цзи Кытайда, шул ук вакытта Индиядә һәм башкада. Ацтекларда. Осевой вакыт. Соңгы нигә килгәндә 19-нчы гасырның 60-нчы елларда Русиядә крепостной хокук юк ителә, бетерелә. Япониядә Мэйдзи революциясе, мәсәлән, Италиядә Ресенджименто, ягъни Италияны берләштерү процессы, Америка Кушма Штатларында граждан сугышы һәм башка. Кытайда династия алмашына. Менә шуңа күрә, менә бу осевой вакытка без дә бәлки эләктек. Төрки халыклар эләктеләр. Это 6-нчы гасырда, 4-нчы, 5-нчы гасырда без Алтайдан чыгып киттек бунлар белән. Һәм инде бөтен даланы, Авразия даласын үз ичебезгә алдык. Ну шул вакытта, минемчә, без исламны кабул итәргә әзер идек. Чөнки без монотеизм дигән төшенчә бар инде, Аллаһның берлеге. Ның нәрсә икәнен белә идек. Без аны тенгрианстванда бер... Ну, тенгрианство, да, катлаулы әйбер, но аның минемчә нәрсәдер калган иде. Пәйгамбәрләрдән калган иде, ул бераз мәҗүсилеккә нарсын әверелде, чөнки инде монда килгәч, угырлар белән танышкач, анда теге жан иясе, иясе барлыкка килде, су анасы, анда шуралилар килде. Ул инде мондагы җирле халыкның ниләр потлары кирде. Ул шул вакытта икенче темага күчкәндә халык исламы да бар дигән әйбер. Халык исламы. Ул христианнарда да, урысларда да бар ул халык православиесе. Шул, мәсәлән, Масленица. Масленица бит нәрсә ул? Кояш бәйрәме. Элек кояшка табынганнар, ул калган Масленица. Ул бер карасаң, дингә каршы килә торган әйбер. Мәҗүсилек бик тә. Яңа кертелешләр. Бидат инде гарәпчә.
Бездә дә бар, ул яктан караганда андай бәйрәм, мәсәлән, без татарлар теге бик яратабыз шул ук Нәүрүзне. Нәүрүз ая. Нәүрүз бит инде аның теге менә билгеле булса, барыбыр дагы менә шушы халык бәйрәмнәренең эченә үк теге төшеп бетеп кереп бетеп булмый. Син үскәндә аны аңлатучы кеше юк, үсеп җиткәч кызыксынуың юк, инде сораулар бирә башлагач, белемең юк икән ачыклана. Шуңа күрә менә шушы яктан дагы теге әзрәк төшеп китеп карасак, без барыбыз дагы менә бу Нәүрүз бәйрәме нәрсә белән бәйле? Каян килә түбәтә? Нәүрүз ул төрки бәйрәме түгел. Ул ялгыш төрки бәйрәмнәренең исемлегенә керә. Ул фарсылар бәйрәме. Нәүрүз ул фарсыдан новый, рус көн дигән сүз. Новый день. Ягъни ул 22 март көнне бәйрәм ителә. Ул кояшның әйләнеше белән бәйле. Яңа ел була. Яңа ел була. Бөтен мәҗүси тәгълиматлар алар кояш белән бәйле. Бөтенесе. Күбесе. Ни өчен мәсәлән ислам ингәндә безнең пәйгамбәребез бу кояш календареннан баш тартып ай календарен алды. Ни өчен? Ни өчен? Чөнки айга кояшка табыну ул мәҗүсилекнең универсаль концепциясе. Шуңа күрә аны читкә итү өчен ул календарьны да читкә өчен без кояшка. Бу бер. Икенчесе минемчә бу рәсми дип әйтимме. Бер фикер. Бер көтелмәгән ни түгел, тезис түгел. Кояш ул ират принцибы. Ай хатын-кыз принцибы. Иньян кебек. Әгәр дә без, мәсәлән, кояш принцибын алабыз икән, кояш календарен. Димәк, без хатын-кыз принцибына торабыз. Кояшка таба. Әгәр дә инде ай булса, ай хатын-кыз, без ират принцибы. Бу бер. Икенчесе, ислам бит ул хәрбиләр һәм иратлар тәгълиматы. То есть монда хатын-кызларны без рәнҗетмибез әлбәттә. Ну, ул шулай бар, чөнки Коръәндә әйтелгән, диндә иратлар өстенрәк. Чөнки аның җаваплылыгы бар. Ул ашата, эшертә. Шул вакытта хатын-кызларның исламда хокуклары ираттан да кулайрак, зуррак. Ул өйдә утырып, мәсәлән, баланы ашатам дип, ират мәсәлән аларга түләргә дә тиеш, әгәр дә хатын-кыз сораса мәсәлән. Шуңа күрә ул ират мәсәлән аның пешерә икән, шуңа акча алырга мөмкин. Баласын үстерә, аңа акча түләргә тиеш. Подкастны хатын күрмәсен инде. Шуңа күрә Акча сорый башлар. Шуңа күрә кайбер надан кешеләр әйтә, исламда кешеләрне нитә, хатын-кызларны гәтә, кимсетә. Ул дөрес түгел. Мен мәсәлән беренче тапкыр Иранда булганым бар. Анда дөньяда иң күп югары белем алучылар хатын-кызлар арасында Иранда. Андагы феминизм Европадагы феминизм белән чагыштырып булмый. Көчле. Бик каты көчле. Мен югары кешеләрнең инде булганы бар, мен чакырганнар шунда. Зур кешеләр анда, значит, зур йорт анда, коттедж форматында инде. Килеп кердек. Хатын-кызлар утыра. Шунда залда инде, холда. Иратлар килгәннәр менә кунак тиләр. Бик нинди алар кунакчыл. Ярар. Хош килдегез дигәндәй. Иратлар менә бу чиновниклар. Шу шәп кенә киткәннәр нигә? Йөгереп кухняга ризык пешерә башлаганнар. Булар утыра хатын-кызлар. Дәшмичә. Булар ризык пешерә, фартук киеп, миңа чәй салалар фәлән. Менә шуңа күрә исламның теге төрле яклары да бар. Әйтүем шуңа, Иранда бер ислам, Гарәбстанда икенче әлбәттә, анда хатын-кызлар статусы башкача. Ну, татарда феминизм инде аңлашыла югары дәрәҗәдә. Арта көчәя, чөнки безнең беренче казый хатын-кыз, казый судья инде ул хөкемдар. Ул татарда булган. Ишбуби, буби. Алар инде танылган нәселдән, бубилар, хәтта менә җәдитчелек нин алга сөрүчеләр булганнар. Һәм инде беренче хатын-кыз шул татар булган. Гадел хөкем. Мөхлиса буби
Әйе. Наурузны нишләп тотарлар? Ну, бигрәк бәйрәм итмәләр. Мәсәлән, менә Азәрбайҗанда минем туганнар яши. Анда Науруз гөрләп үтә. Ну, чөнки алар мөселманнар шулай. чөнки аларның фарсыларның йыгынтысы зур, көчле. Алар бит шулай ук шиилар, алар шиилар. Шуңа күрә анда шии белән фарсы белән төркине айыру бик авыр. Или безнең Сабан Туйты конкурент. Аннарсың Азербайҗан дигән сүз беләсең нәрсә аңлата? Азер. Азерия, Азербайджан. Ут. Зарастризм ягъни. Зарастризм каян килгән? Фарсыдан килгән. Заратостр. Менә бит. Так говорил Заратустра. Ачыла. Шуңа күрә, ну шул вакытта, мәсәлән, мин әйтеп киткән Ибраһим алейһиссаламның әтисенең исеме Азер булган. Ул хәзерге Төркиянең Ур дигән шәһәрендә, ул вакытта Ур дип аталган. Хәзерге көнчыгыш, Төркиянең көнчыгышында туып үскән, ул яһуд булмаган, ул Кавказ булган. Ну кызганычка каршы без белгән тарих, ул бит инде бераз сәйрәк. Мәсәлән, мин бер атна элек 5 китап алдым. Берсе аның борынгы Израиль тарихы. Бик яхшы язылган, шул Инҗил, Библия нигезендә. Анда яхшы гына фактлар бар, мәсәлән, без белмәгән фактлар. Алар бит шулай ук таркау булган. 12 ни буын, ну колено дип әйтәләр. Безнеңчә буын. Ну бездә буын ул тегене әти бабай, ул кабилә форматында булган. Кабилә бу. Шуларның берсе Иуда булган. Шуңа күрә иудаизм кергән, мәсәлән. Без бит күп әйберләрне белмәйбез. Инде яһудны яһуд итүче ул Муса алейһиссалам булган. Муса алейһиссалам. Моисей, да. Ну бездә яһудлар турында Коранда бик күп язылган. Мин шуңа күрә әйтәм, тарихны белергә кирәк, чөнки Коръәндәге 30% текст тарих белән бәйле. Инҗилне, Библияны алсаң инде 60%. Анда Коръәндә яһудлар турында язылган бик күп инде. Яһудлар татарча аңламый бугай бит. Юк, мин укыганда, минем белән группада бер куган егет Алексей, ул кызганычка каршы яһуд. Ул яһуд, но авиа нидә халак булган. Президентыбызның малай белән бергә. Һәм инде сорауны дәвам итәм. Шул самолетта булган, но ул армиядан килеп, аннарсын техникумны бетергән и кергән университетка, тарих факультетына. И шулай без сөйләшеп торабыз анда, сезнең Чалладан тоже бер егет укыдыр. Сезнең Чалладан. И бу безгә кушылып татарча сөйләшә. Сабамында. Татарча сөйләшә, хәтта акценты да юк. Мен әйтәм, слушай, син как ты выучил? Ничек өйрәндең син? Ул әйтә, менә кара. Яһудларның менталитеты. Ул әйтә, мин Сбербанкта, Акбарсбанкта эшли идем, армиядан соң. Ул вакытта, хәтерләсәгез, Рөстәм бәлки. Хәтерлидер, ул вакытта татар телен белгән кешеләргә 15% өстәмә надбавка түлиләр иде. Ул вакытта. Бу бер. Ну, шәшәк, шакыру. Дөрес. Бу бер. Икенчесе, ул әйтә, курслары бушлай иде и эштән мәхрүм итәләр иде ул вакытта. Һәм шуңа күрә ул рациональ яктан ул курсларга йөреп татар телен өйрәнде и 15% әле өстәмә надбавка алды үзенә. Менә рациональлык. Татарда андай рационализм юк. Ни өчен дигәндәй? Чөнки без күчмә халык. Күчмә халыкта ул нык шундый, ну, бераз ялкаулык та түгел инде, ул татарча ничек дип әйтергә тиге, расслабленность. Ул бар бездә. Ни өчен? Миңа бер акыллы тарихчыбыз аны аңлатты. Менә дә уйлап кара. Менә син барасың далада. 3 атна. Бер кемне дә күрмичә, менә барасың. Шат кына күрәсең таң бер кешене далада, атта. И сөйләшә туя алмыйсыз. Менә шуңа күрә татар сөйләшә, чәй эчә, сөйләшә. Шуңа күрә дә. Без сөйләшергә яратабыз, һәм чәй эчәргә яратабыз. Чәй булса бөтенләй туктап булмый. Все туктап булмый. Ул вакытта кымыз ичкәннәр инде. Яһудлар алар бит башка тарихи вазгыятьтә яшәгәннәр. Ну шул вакытта безнең урта тарихи контекстларыбыз бар. Без шулай сөйбелгәнбез. Алар кебек аларда ул
не деп атала. Төшенчәсен оттамайм. Безгә татарларга менә яһудлар белән ничек аралашырга? Мәсәлән, Ну, аралашабыз, нормально. берәр мәсәлән ул синең ниндидер начальник булса, мәсәлән, ләкин ниндидер коллега булса, менә Коръәндә бит анда язылган Ну, беренче мөселманнар белән генә дуст. Юк, шулай. Ну, Анда- шуны бит әйтергә кирәк. Ул вакыттагы яһудлар белән бу яһудлар белән аермасы бик зур. Ага. Ни өчен? Ул вакыттагы яһудлар алар теге Бәну Исраил, ягъни Исраил тукымыннан, менә бу 12 буын һәм бер Аллаһка ышанучы. Хәзерге вакытта менә ул яһудлар. Алар башка, чөнки Вавилон әсирлегеннән соң яһудлар үзгәрә. 10% яһудлар бәлки кала. Исеме генә калды инде. Исеме генә калды. Ягъни концепт һәм лейбл калды. Инде Иса алейхиссалам белән килгәндә, ул да яһуд булган бит. Мин бер рус кешесе белән бәхәсләштем, ул әйтә, вот анда яһудларны сүгә. Әйтәм соң, Гайса алейхиссалам яһуд булган. Син нәрсә? Нинди яһуд булган? Аны яһудлар үтергәннәр ди. Ул да яһуд булган. Ну, шул вакытта алар асчыл булганнар. Инде Рим белән сугышканнан соң да Бар Кохба восстаниесеннан соң күпчелек яһудлар кырылып бетә. Но шул вакытта мөселманнар яһудларны гел яклап чыктылар. Гел. Кордова халифатында алар бик яхшы мөселманнар белән дуслана яшәгәннәр, чөнки алар финанс яктан бик не булганнар инде, көчле булганнар. Алар визир булып эшләгәннәр, анда казначей, акча санап, Көчле менә шугы шутлаучылар, сәүдәгәрләр, лекарьлар, табиблар булганнар. Аннан соң инде 1492 елда Реконкиста тәмамлангач, Альфред белән Изабелла мөселманнарны кугач, мөселманнар белән яһудларны да куганнар. Хәтта яһудларны бик каты кырганнар. Һәм шуңа яһудлар киткәннәр кая? Осман империясына. Осман империясында яхшы гына утырганнар, чөнки исламда әйтелә, алар ахлул китап, ягъни китап кешеләре. Ягъни аларга Тәүрат индерелгән, Аллаһ Тәгалә китабы инде, Рисале, Откровение дип язылган. Шуңа күрә мөселманнар аларны яклап чыктылар. Инде мөселман белән яһудлар аралары 100 елга якын, 100 ел элек бозылган. Филистин аркасында, анда да бик каты Шушы җир белән бәйлеме? Җир белән бәйле. Но аларны бик каты бутаганнар британнар. Ни өчен? Чөнки Британ империясы ул вакытта таркала башлый, җимерелә башлый. Колониялар китә. Борынгы Рим принцибын без беләбез, dividend imperio, ягъни разделяй властвуй, ул Британ империясының бер ни булган инде концепциясы, нигезләмәсе. Һәм алар киткәндә Филистиннан махсус менә безне сугыштырганнар. Хәзердә ул вакытта. Шуңа күрә ул калган әйбер, булай насаралар белән, ягъни христианнар белән ул иде. Дөрес исеме Насара, чөнки христиан ул грек сүзе. Христиан. Һәм яһудлар белән безнең аралар бик яхшы булган. Бик яхшы булган. Инде менә бу соңгы әйберләр, җин фитнәләр ул инде зур сәясәт. Кемгәдер кирәкле. Монда инде Татарстанда без гел тату яшәдек бит. Гомумән 80нче елга хәтле Казан бит татар шәһәре булмаган гомумән. Татар шәһәре булмаган. Ул 60нчы, 70нче елларда авылдан килеп, әле монда, менә мәсәлән минем әни 60нчы, 70нче елларда монда килеп укырга русча бер сүз дә белми. Без яңадан татарлар үзебезнең шәһәребезне үзебезгә кайтардык. Бер буын ичендә. Шуңа күрә без яһудлар кебек. Без бөтен җирдә яшибез. Безгә гел авыр, безгә бик авыр. Без шулай ук дәүләтебезне югалтканбыз, яһудларны тыргызды. Һәм инде менә бу яһудларның кире кайтуы Алия дип атала, Алия, ягъни кире кайту, ватаннарына туры кайту.
Бездә дә ул бар бит инде. Без дә әйтәбез, туган җирегезгә кайтабыз, тарихи туган җирегезгә. Менә Татарстан, Идел йорт дибез инде, Идегәй дастанда шулай кергән, Идел йорт. Бу инде безнең теге ядрә йорты, ядрә йортыбыз. Ну шул вакытта менә без ифрахатлы сөйләшеп алдык. Татарлар ислам дөньясында иң төньяк халкы. Төньяк халкы. Мин хәтта ишеткән, менә бу ничегрәк әйткәндә, белый ислам дип йөрткәннәр, именно зимний, беренче мәртәбә килеп, шул Гарабстан тарихчылары беренче мәртәбә шунда булгарга килеп, беренче мәртәбә алар менә шундый ак, карлы, салкын җирдә ислам динен тоткан кешеләрне күреп, нәкъ менә шушындый ук динне, только җылы якларда түгел, салкын якларда ничек тотар, күреп шаккатканнар, хәтта назвали столицей белого ислама дип язган, менә шундый берне укыган идем. Аннарсын күп кенә шул гарәпләр, мәсәлән, көньяктан килгән безнең дин кардәшләребез шаккатканнар. Мәсәлән, минем мәрхүм әбием сөйли иде. Менә июнь айында алар бит роза тотканнар. Эшләп, басуда. 3 сәгать кенә вакыт, ашау вакыты булган. Ничек алар тәм тапканнар? Бызга Боз бит ул. Нәрсә дип атала? Базга төшеп, бераз салкын алганнар. Аннарсын кире чыгып, анда басуга чыкканнар. Гарәпләр килеп шаккатканнар. Ну ничек инде бу супер кешеләр. Супер кешеләр. Әле бит безнең шулай туганнар сөйләде. Мәктәптә совет заманында кешеләп ашаталар иде. Мәсәлән, балаларны. Ичми, ашамый, кешеләп, ураза тота. Кыйнылар иде, чыгаралар иде, ашаталар иде, кешеләп. Андый нәрсәләр булды. Шуңа күрә без исламны нык тотабыз, һәм минемчә татарлар, менә без телгә алмадык, җәдитчелек хәрәкәте бит ул ислам дөньясына зур йогынты ясады, ягъни ул обновленчество, реформаторство, яңарту принцибын без керттек. Безнең мәсәлән Шейх Абадин Мәрҗанине Мәккәнең шерифы, ягъни караучысы кабул иткән, анардан сабак алган. Мисырда мәсәлән шул Абдо, Мухаммад Абдо танылган мусульман галиме һәм реформатор, шулай ук җәдитчеләрнең хезмәтләрен укыган һәм бикни зур бәя биргән. Ягъни без зурны ясадык заманда татар ислам дөньясына. Төрки дөньясына әйтәсе дә юк әлбәттә. Әйтәсе дә. Ислам ул һәр вакыт шулай югары дәрәҗәдә барганмы? Мәсәлән, Советлар Союзында барыбер ничектер мин сизелде ул. Мәсәлән, минем әти-әни, бабайлар, алар, мәчеткә йөрмәделәр. Теге ничектер һәм бөтен минем белгән икенче гаиләләрдә дигән теге ислам кирмәгән иде. Менә минем прадед инде. Мин беләм, аларда булган. То есть ислам ул һәр вакыт, менә ислам килде татарларга, татар җиренә, һәм һәр вакыт шулай югары дәрәҗәдә бардымы? Ләкин ул ничектер менә шулай барды, менә син әйткәнчә дулкын сыман барды. 16 гасырда Казан ханлыгы җимерелгәч, бик каты көчле христианлашу булган. Бу теге кешеләп чыкындырулар. Кешеләп чыкындыру 2 дулкыны булган аның, Лука Конашевичны. Берсе Явыз Иван, икенчесе шул Петр I вакытында. Петр I вакытында Лука Конашевич монда махсус килеп, ул вакытта Явыз Иван вакытында инде кешеләп чыкындырганнар. Я кабул итәсең, я үләсең. Лука Конашевич вакытында инде бераз теге ничек дип әйтәм, сәяси технологияларны кулланып. Добровольно-принудительный. Мәсәлән, җир биргәннәр сиңа. Әгәр дә христиан динен кабул итәсең. Аннарсың биргәннәр статус. Мәсәлән, анда бәк статусын биргәннәр. Нинди максат менә? Христиан. Чөнки алар исламны бетергәнме? Исламны бетергән һәм нигә? Алар бит инде белгәннәр, ул вакытта халык дигән төшенчә юк иде. Ягъни ул феодализм чоры. Ягъни халык кем ул? Фәлән ханның кешеләре. Мой народ, шуңа күрә мин. Мой народ. Но хан мәсәлән народка кермәгән, бәкләр кермәгән. Народ дигән ул шунда, менә миңа буйсынган бәндәләр. Һәм аларны эретү өчен, алар бит белгәннәр, булар безгә дошман.
ну дошман. Мгм. Күрә алар диннәр өчен көрәшә, ханлыклар өчен көрәшә. Шуңа күрә өретергә тырышканнар. Һәм инде безнең әби-бабайлар китеп барганнар Башкортстан җиренә тегендә күченеп килгәннәр. Ә инде аннан соң Астрахань ханлыгы, Сибир ханлыгы җимерелгәч, әлбәттә, бик авыр булган, мәчетләр җимерелгән. Федор Янович дигән ни патша бар иде, беләсез инде. Аның махсус фәрманы бар, указы все мечети истребите дип ни биргән, бөтен мәчетләрне кырганнар. А инде 18-нче гасырда башланганнар теге восстаниелар, Пугачев, Батырша восстаниесе, Степка Разин. Һәм инде әлбәттә татарлар, башкортлар күтәрелгәннәр за веру, за ни милли хукларны ни өчен инде саклап калу өчен һәм гомумән бу патшага нәрсәдер ниндер җавап форматында күтәрелгәннәр. Шуңа күрә Екатерина патша, әби патша диләр инде татарларны хөрмәт итеп, 1888 елда нәзарәтне, ягъни диния нәзарәтен УДМС, Оренбургское духовное магометанское собраниены оештыра, ни өчен анда шулай дип язылган, для наблюдения за магометанами. Ягъни Магометаны деген карап тору өчен һәм ни өчен теге идара итү өчен. Башта мөселманнар аны бик тискәре кабул иткәннәр, тагы да безнең өстеннән инде ни хуҗа булачак дип. Но ул вакытта Екатерина көн чыгышка карап теге руссо белән язылышкан бит, ул Дидрорлар белән язылышкан. Шуңа күрә үзен мәгърифәтле просвещенная императрица дип биргән. Шуңа күрә ул бераз ниткән, басымны җиңеләйткән безгә. И шунда татарлар калкып чыга. Чөнки татарлар ул вакытта сауда белән шөгыльләнә башлый. Сауда капиталы барлыкка килә. Империя бит инде экспансионизм буларак нигә шәрыкка таба бара. Шәрыкка, Урта Азия, анда димәк яңа кешеләр кирәк. Менә Урта Азиядагы кешеләр белән әңгәмә кыру өчен ниндер катлам кирәк. Менә татарлар. Диннәре бер, суннитлар, төркиләр, телләрен беләләр. Шуңа күрә бераз безгә преференциялар бирелде. Ул вакытта татарлар актив рәвештә бизнес карады. Безнең командагы шундый функция бугай. Без хәзер дә шундый. 1804 елда бунда император университеты, хәзерге ПФУ төзелә. Беләсезме ни өчен? Бу шәрык җирлеге өчен яңа бюрократларны әзерләү өчен ясала. Патша фәрманы белән шулай ук 1804 елда Русиянең 4-нче университеты буларак, беренчесе Мәскәү, Питер, Тарту инде Дерб, ул инде хәзер Русиягә керми. Һәм 4-нчесе Казанныкы була. Шуңа күрә ул вакытта Финляндия, ул не Эстония. Эстония. Ул шул вакытта татарлар калкып чыга, чөнки безнең потенциал көчле иде. Бераз капитал туплана. 18-нче гасырның ахырында капитализм мөнәсәбәтләре керә башлый. Ул вакытта татарларга яңа идеология кирәк башлый. Без 16-нчы, 17-нче, 18-нче гасырда безне ислам саклап калды. Без ислам милләте буларак, милләтул ислам буларак сакланып калды. Аннан соң капитализм мөнәсәбәтләре кергәч, без буржуаз милләт буларак формалаша башладык. Инде светский әйберләр, дөньяви әйберләр керә башлый, мәктәпләр ачылмый инде, без үзебез нитәбез инде аларны оештырабыз татарлар. Чөнки беренче революция хәтле 1905 елга хәтле хөкүмәт татарларга бер тиен акча бирми. Шул вакытта Ленин үзенең бер язмасында әйтә: Ауразия кентләрендә татарлар иң мәгърифәтле халык. Чөнки безнең мәктәпләребез булган, менә шул усул җадид, новометодные мәктәпләр, журналлар, гәҗитләр булган, безнең шагыйрьләр, интеллектуаллар ягъни булган. Ул кемне генә алма, шул ук мәсәлән Тукайларны. Аларны бит татар байлары тоткан. Ул хәзер генә безнең интеллектуаллар, зыялылар хәерчи йөри. Ул вакытта алай юк иде. Хусаиновлар ниләр? Җитеп үтмәгәннәр үзенә шулай дип алганнар. Не, берсендә
Тукай әле яш чакта килә Уральскийга ялгышмасам, шунда Галимҗан Ибрагимов та, кемдәдер Хусайновлар да микән, шунда кунакта булар. Булар инде байлар, кунак итәләр. И Галимҗан Ибрагимов киң гәүдәле кеше булган бит ул шундый. Ул нитшанец булган, мыеклары да шундый булган. Горькийга ошаткан үзен шул. Буревестник революция. И бу әйтә, бу инде маңкамалай бу. Ул бит бик ни кичкенә буйлы булган бик. Булар әйтәләр инде. Бу безнең яңа йолдыз, ни шагыйрь, бик булар. Ул әйтә, бу егеттән килеп чыгамы, юкмы? Кичкә сулый ди. Кастинг. Кастинг. Шуңа күрә хәзерге вакытта да бер юк бит. Безнең зыялылар кызганычка каршы сыранып йөриләр. Ул вакытта татарлар, мәсәлән, шул Дамир Исхаков әйтә, менә бу катлам татар байлары, милли җанлы татар байлары барлыкка килү өчен 3 буын байлар алмашынды. Беренче буын бу вазгыятькә ничектер ни приспособились, дип әйтим русча. Икенче катлам бераз туплады, акчасын туплады, бераз мөнәсәбәтләрне, багланышларны булдырды. Өченче буын инде акча булып, система инфраструктура булып, җай килеп, уже ниндер теге җан турында уйлана башлады. Югары матдә турында уйлана башлады. Менә ул вакытта безнең милли буржуазия булган, милли буржуазия. Әгәр дә 1917 елда инкыйлаб, ягъни революция кисмәсә, ул елны, ул вакытта без Столыпин әйтә, бөтен сәүдә капиталы татарлар кулында, Русиядә. Татарлар кулында. Чөнки без шәрык илләре белән, Төркия белән, гарәп илләре белән сәүдә иттек. Барсы да белән. Шуңа күрә безнең потенциал зур иде. Аннан соң әлбәттә, менә син әйткән Совет заманында атеизм чоры, 80нче елда ялгышмасам 33 мәчет кенә сакланып кала. Төгәл саннарны белмим. Бу тем буенча белгеч түгел. Татарстанда Тесанда я мәктәп булган, я склад, я кинотеатр. Бездә шул бер мәчет сакланып кала, эшләде ул. Я булмады бер кашан да. Ул Шиһабеддин Мәрҗани исемендәге мәчет бер кашан да булмады. Ул бердән бер мәчет кайсы эшләде. Менә төрле юллар, төрле сынаулар үтеп, ничектә булса, шушы ислам дине төп утырып калып татарларда. Бүгенге көндә менә хәзер үзебез дә күрәбез, үзебез дә сизәбез, менә шу Советлар Союзы заманынан соң аякка басып, ниндидер инде хәзер теге сизелә торган сан җыеп, ислам дине килә торган яшьләр күзәтелә хәзер бик күп. Яшьләр дип әйтсәм, дөрес булырмы бу сүз куллана торган, менә 25-30 яшькә якынлашып килүче, яшушы яшьтә булучылар күбесе тартылалар. Теге менә мәктәп тормышы белән, студент тормышы тәмамлангач, нидер теге әзрәк авыррак сорауларга җавапны эзли башлагач, шушы җегетләр, кызлар киләләр, ничектә булса дингә, мин моны үзем сизәм, без теге Рамил белән мәчеткә йөргәндә дигән сизәбез, җомга мәчетендә без теге төрле мәчетләрдә булабыз, кайчак теге вакыт белән кайдадыр мәсәлән теге яңаларда урын әле күп. Мәсәлән, шул ук теге без йөри торган киләбез икән, анда хәтта урынны ача торган саен кими халат, яңа урын ача торган кими. Шуны сизәм. Бу димәк гаиләләрдә дә арта дигән сүз. Менә хәзер гаилә эшендә. Гаилә эшендә бүген бит инде без әйттек тә ул сүзне, хатын кызга ислам диндә торуның аның теге яхшы яклары күпкә күбрәк. Менә интернет тарафларында шул ук сымыйлар, алар күбесе язалар теге үзенә кирәклене. Күп очракта бу теге начар дигән сүз белән. Хатын кызлар теге нәрсәләр кирәкми диләр. Кемгәдер кыен, кемдер чыдый алмый. Нинди булырга тиеш ул дөрес. Менә ир белән хатын арасында. Ир өстөнгәрәк дип әйттек бүген, сөйләшкәндә, шулай куелган. Бу нәрсә белән бәйле. Ир үз өстенә алырга тиеш шушы җаваплылыкны. Хатын кызны шул җаваплылыктарына төшереп шулай. Шулай әлбәттә. Шулай әлбәттә. Бездә проблема нидә? Бездә кызганычка каршы иратлар юк дәрәҗәдә. Теге биология яктан бар. Но чын рәвештә ират буларак алар юк. Менә Италиядә кебек 30 яшькә кадәр әни янында тора,
эшләми, мәсәлән, җаваплылык юк, бер нәрсә юк. Шуңа күрә аны ират әйтеп тә булмый. Ул гел теге капризлана, бала чага кебек шулай бит. Шуңа күрә хатын-кыз әлбәттә моңа карап, хатын-кыз күп вазифаларын үз өстенә ала. Гаиләне тартырга кирәк бит, баланы үстерергә. Шуңа күрә хатын-кыз күп кенә вазифаларын ираттан ала. Үтеяларына ана Тие. Шуңа күрә безнең хатын-кыз, шулай киләнгән инде. Чөнки без гел сугышып торганбыз 16 гасырда инде, ханлыклар җимерелгәч, күп кенә иратлар үтерелде, киселде. Шуңа күрә хатын-кыз өстенә зур йөкләнде ул вакытта, җаваплылык. Шуңа күрә безнең мәсәлән абыстайлар институты бар. Күп кенә мөселман халыкларында ул нәрсә юк. Бездә бар. Албаннарда бар, ялгышмасам. Чөнки ул вакытта да теге Совет заманында инде теге аларда диктатор Энвер Хаджи дигән кеше булган, ул да бик каты теге дингә каршы сугышкан, үзе мөселман нәселеннән булса да. И аларда да ни булган шул абыстайлар институты. Шуңа күрә безнең хатын-кызның статусы югары хәзердә. Инде ничек кырырга дигән, ул хәзерге вакытта бик катлаулы проблема. Мин күрәм, мәсәлән, ислам психологлары килә башлады, гаилә ислам психологлары барлыкка килә башлады, чөнки ул әйбер бик актуаль. Мәсәлән, имамга барып кына булмый, имам кайбер менә шундый психологик нечкәлекләрен белми. Шул вакытта мин мәсәлән Иранда булганда, анда система буларак ясалган, аларда махсус шундый гаилә психологлары бар, алар дин ягыннан, психологик яктан бөтенсен аңлаталар, киләтәләр. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, талак, ягъни аерылышу, ул хәләл, ягъни рөхсәт ителгән. Но иң яратмаган Аллаһ Тәгаләнең иң яратмаган хәләле рөхсәт ителгән. Шуңа күрә ничек кенә булса да гаиләне саклап калыгыз. Инде бу бер, икенчесе, гаилә ул инде ислам җәмгыятенең терәге. Бездә дә булган ул татарларда гомумән аерылышу гомумән булмаган, диярлек. Булмаган, чөнки ул зур мәсхәрә, позор. Авыл җирлегендә инде айруча. Аны әйтәсем килә, теге безнең һәрбер гаилә барыбер да теге үзенчәлекле дигән, барыбер теге дөрес иттереп карап, дөрес кешеләр аша имам булса, имамга дөрес сүз биреп, дөрес сорау биреп, шул психологлар белән барыбер да гаилә үзләре килергә тиеш, ансы инде хәзер шулай икәне ачыклана, аңлашыла. Әйдәгез, менә хәзер безнең беренче минутна калды, тамамлаганда менә мондый сорауга тагын Марат сорауын бирәбез. Маратның соравына. Менә сорау бар. Әйдә. Беренчедә менә Рөстәм әйткән теманы әзрәк 6 минут ярар. 6 сүз. Просто не упоминай, да. Помни. Менә Рөстәм әйткән теманы дәвам итәсем килә. Хәзерге көнгә килгәндә яшьләр менә шул ислам диненә кереп китү, хәзер менә Рамадан ае үтеп кенә китте һәм кайберләре минемчә менә шул модный сүз әйтмешли мейнстрим. Бик модага керде бугай. Минемчә кайберләре менә уразаны да шулай Инстаграмга күрсәтеп, дөрес теге правильное питание легиде. Хәзер ураза тутам җегетләр. Менә сезнең фикерне ишетәсе килә. Дөресен әйткәндә, әлбәттә бу әйберне тәнкыйтьлиләр. Шул вакытта ислам дине килгәндә күпчелек халык менә бу рациональ яктан ислам динен кабул итә. Күпчелек яһүдләр Гарәбстанда шулай кабул итә. Мәсәлән, кайбер төрки кабиләләрдә шулай гарәпләрнең ниен аркадакларын алу өчен кабул итә. Аннан соң алар инде чын рәвештә кирип китә. Күпчелеге бөтенсе түгел. Ислам Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мин сезнең хәләл эшегезне сатып алам. Игелек кылыгыз, мин аны сатып алам сездән." Ягъни ул тоже бизнес сыман. Син игелек эшлисең, Аллаһ Тәгалә синнән аны сатып ала дигән мәгънәдә. Ягъни ул да процесс рациональ булырга тиеш. Бөтен кеше интеллектуаль кеше түгел.
Бүтін кеше аның исламның бар ауыр тәгълиматына тешенә алмый. Бу дәрәҗәдә булсын. Аллаһ Тәгалә әйтә шулай Коръәндә: "Әгәр дә мин телим, мин кешенең гәүдәсен ислам өчен киңәйтәм, зурайтам." Шуңа күрә кеше кергән сайын, шуңа күрә әйтәбез бит инде, иманның 72 баскычы бар. 72 баскычы, ягъни үсәргә язсын. Һәм инде бу бер. Икенчесе, ислам ул социаль инфраструктурада бит инде. Менә Рамил алдан эфирның башында әйтте бит инде, ул цивилизацион күренеш. Ягъни менә безнең бабайлар аны кабул итте дә безнең әдәбият барлыкка килде. Кыйса Юсуф мәсәлән. 13-нче гасырда. Рус цивилизациясын алсаң, беренче әдәби хезмәтләр 18-нче гасырда гына барлыкка килә. Ягъни ул бик шундый катлам цивилизацион беремлек, единица. Һәм аны өйрәнү, аның эченә керү, гаять зур рухи көч таләп итә. Һәм шуңа күрә без мәгърифәтле халык дибез инде үзебезне, шулай бит инде. Без бик тыйнак халык кирәк булганда, и безне ислам шулай тәрбияләде. Авыр чакта безнең бабайлар, әби бабайлар исламнан баш тартмадылар. Нинди генә ришвәт аларга биреп маташмаганнар. Кызганычка каршы безнең хәзерге бүгенге эфирыбызны тәмамлыйбыз. Бүгенге яздыруны шулай без тәмамлыйбыз. Ниндидер сорауларга җавапны алырга өлгердек. Ниндиләрне әле өлгермәдек. Без инде Аллаһ кушса алдагы очрашларда Руслан белән бүген минемчә бик кызык булды. Теләгән сорауларыбызны бире алганча бирдек. Кемдер күбрәк, кемдер әзрәк, Марат Гафуи. Әмма ничек тә булмаса, бүгенге нәкъ шулай тапшыруыбыз файдалы булыр дип ышанабыз. Шушы тапшыруны карап, танышларыгызга, дусларыгызга каратыгыз, күрсәтегез. Безгә кирәк фикерләр, безгә кирәк ниндидер төзәтмәләр, бәлки сез кырдан карап дөресрәк күрерсез, безгә ничек итеп әйтерсез. Монсы инде бездән торачак ничек кенә булса да. Бик зур рәхмәт барыгызга дагын. Киләсе очрашларга кадәр күзәтегез безнең арттан төрле менә шундый кунакларны чакырып, төрле сорауларга җавап табарга тырышабыз. Бүгенге темабыз ислам иде. Һәм ниндидер сорауларга җаваплар барлыкка килде. Рәхмәт. Сау булыгыз. Рәхмәт, сау булыгыз.